Казанда унөченче Бөтенроссия яшь режиссура фестивале тәмамланды. Быелгы фестиваль географик масштабы үсү белән үзенчәлекле. Россия төбәкләреннән тыш Казахстан театры труппасы да катнашты. Фестиваль көндәлеген хәбәрчебез Алия Галиуллина әзерләде. Дистәдән артык коллектив заманча һәм үзенчәлекле спектакльләрен Татарстанның биш театраль мәйданчыгында тәкъдим итте. Белгәнебезчә, фестиваль ун ел дәвамында Камал театры тарафыннан үткәрелде, ә соңгы өч елны Габдулла Кариев театры оештыра. Яшь режиссерлар килсеннәр, актерлар армиясен күтәреп, күтәреп, театр сәнгатен яшәргә урын калсын. Рәхмәт. Фестивальнең шундый уңышлы тарихы булуына сөенәм, ди театрның директоры Луиза Шарова. Унөченче һөнәр фестивален без менә Казаныбызда Татарстан театрлары белән һәм дә килгән театр коллективлары белән кабул итеп уздыра алуыбызга бик шатбыз. Безнең фестиваль көннәре дәвамында менә утызынчы ноябрьдән алып Бишенче декабрьгә кадәр катнашты 11 театр коллективы һәм алар 12 спектакль күрсәттеләр. Һәм бик шатбыз тәнкыйтьчеләрнең килә алуына, катнашуына. Шулай ук театр күзәтүчеләре, мәдәни күзәтүчеләребез эшләде фестиваль кысаларында. Киләсе елларга да фестивальне хәерле генә иттереп уздырып җибәрергә насыйп булсын. Һөнәр фестивале кысаларында остаханәләр үткәрелде. Театр тәнкыйтьчеләре заманча театр, аның төрләре, темалары һәм исемнәре турындагы фикерләре белән дә уртаклашты. ГИТИСның өлкән укытучысы Владислава Куприна белдерүенчә, Мәскәүдә театрда яңалык юк, аны күрү өчен Казанга яки Новосибирскига барам. Бүген театрның алтын чоры аерым төбәкләрдә, ди. Чакырылган спикерларның әңгәмәдәше булып Нияз Игъламов чыгыш ясады. Безнең бит фестиваль ул шундый плюралистический, монда төрле формалар, төрле жанрлар, иң мөһиме яшь режиссерлар, яшь режиссерлар, төрле театрлар, татар театрлары, урыс театрлары, хәтта мари, казах, удмурт та килгәли. Ну, быел казахлар килә, мәсәлән. Музыкаль, курчак, драма спектакльләрне күрсәтәбез. Шуңа күрә безнең чикләр ул яктан юк. Безгә яңа сулыш, яңа караш, менә шундый сыйфатларны күрсәтәсе килә яшь режиссерларның. Шуңа күрә кемдер, мәсәлән, кайбер артистлар дебют ясыйлар режиссурада. Тәнкыйтьче Глеб Ситковский белем бирү дәресләре кысаларында заманча театрның берничә төрен билгеләп үтте, зал белән сәхнә арасын юк итү, ачык һавада уйнау, иммерсив, яки спектакль махсус театр бинасында бик аз тамашачыны үзендә катнаштыру, һәм дүртенче төре залдан бер тамашачы спектакльгә кушыла. Әлбәттә, бу төрләр бәлки камил үк түгелдер, әмма сайлап алу мөмкинлеге бирә. Татарстанда да бу төр спектакльләргә мисаллар бар. Һәр фестивальнең үз максаты бар. Ләкин һәрбер фестивальнең уртак максаты, минемчә, ул бүгенге көндә аерым театрның аерым бер өлкәсендә нәрсә бара икән, һәрбер театр нинди тенденцияләр бар, бөтен гомумән театр сәнгате кая барганын күрсәткеч булырга тиеш, минемчә, фестивальләр. Ә инде һөнәр фестивале ул безнең бүгенге көндә, мәсәлән, республикабызда Яшь режиссура нинди хәлдә икәнен күрсәтә торган фестиваль. Һөнәр фестивале яшь режиссерларга, актерларга киң колачлы осталык чарлау мәйданы. Тамашачылар игътибарына соңгы театраль сезонда сәхнәләштерелгән спектакль премьералары тәкъдим ителде. Башкорт академия театры Җинаять һәм җәза премьерасын күрсәтте. Яшьләр режиссура яһәтеннән үсеп, театраль институтлардан килеп торалар. Әлбиттә, уларның эшен карап, шундай абруйлы критиктар баһалап, ниндәйдер теләкләрен әйтһәләр, бу, әлбиттә, яшьләр өчен нык зур мәртәбә. Узган елгы белән чагыштырганда, быел тәнкыйтьчеләр зур бәя бирергә ашыкмады. Профессиональ яктан үсәргә, һөнәр фестивале дәрәҗәсен тагын да күтәрергә бар яктан да мөмкинчелекләр бар, дип искәртте белгечләр. Алия Галиуллина, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.